галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, без сезнең белән бүген шушы Зөлхиджә аеның 2нче көнен яшибез. 2нче көнен үз башыбыздан кичерәбез. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә изге гамәл кылына торган, Аллаһка иң сөекле көннәр шушы 10 көн дип хәбәр итте. Икенче бер хадисендә иң чиста һәм иң зур әҗр савапка ия булган изге гамәлләр корбан чаланачак 10 көнендә эшләнә торганнары дип әйтте Аллаһ илчесе. Әлхәмдүлилләh, бу безне сөендерә. Мондый хадисләр безне эшләргә, изгелек кылырга тагын да алгарак чакыра һәм итәрә. Әмма ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, бүген хутбәдә, шушы вәгазьдә менә шушы изгелекләрне юкка чыгара торган бер гамәл турында сөйләп узасым килә. Изге көннәр, хәерле вакытлар, изгелек кылырга тиешбез, әҗр савапларны үзебезгә күп итеп җыярга тиешбез. Әмма ләкин, бер генә әйбер катышса, бөтен әҗр саваплар юкка чыга. Бөтен әҗр саваплар алар су кебек агып китәчәк, бетәчәк, юкка чыгачак. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, рия шире. Рия, показуха дип әйтәбез без аны русча. Һәм рия сүзе гарәп телендә раа, яра дигән сүзләрдән алынган. Ягъни кеше күрсен, кеше сизсен, кеше белсен дип эшләгәндә шул ниятеңне күздә тоту. Һәм бу җәмәгать рия димәк, нәрсәдер эшләсәң, кешеләргә күрсәтергә, кешеләргә танытырга тырышып берәр нәрсә эшләсәң, бу рия була. Әле тагын икенче бер әйбер сум'a дип атала торган бер шир бар, ул да булса танылырга ярату. Танылырга берәр эшне эшлисең, кеше ишетсен, белсеннәр, минем турында уйласыннар дигән ният, ул да сум'a дип атала. Һәм рия белән сум'a менә шулар турында сөйләп узасым килә. Һәм әлбәттә, рия гамәлләре алар берничә төргә бүленәләр. Беренчесе изге гамәлләрдә, гыйбадәтләрдә булган рия. Менә бу җәмәгать галимнәре безнең бердәм фикереннән бу төр рия харам. Һәм зур гөнаһларның берсе, һәм изгелекнең әҗр савабын юкка чыгара торган әйбер. Аллаһы Тәгалә безгә хәбәр итә, пәйгамбәребез бер кутси хадисендә безгә Аллаһ сүзләрен китерә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кем ди изге гамәл кылганда, әгәр дә миңа ди ширик кылса, минем белән бер рәттән башка әйберне катыштырса ди, тарактуху ва ширках" дип әйтә. Мин ул кешене дә калдырырмын дип әйтә, һәм аның ширик кылынган гамәлен дә калдырырмын, әҗр савабыннан мәхрүм итәрмен һәм гөнаһасы булыр диелә хадистә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, гыйбадәттә, изге гамәлләрдә Аллаһы Тәгаләгә якынайырга дигән, Аллаһы Тәгалә ярата дигән эшләрдә, гамәлләрдә рия кылу катгый тыелган. Ә инде галимнәребез әйтә, дөньяви гамәлләрдә, дөньяви эштә, бизнес булсынмы, туганнар арасымы, башкасы булсынмы, анда рия кылырга ярыймы соң? Берәү нинди дә булса бер эш эшли, стройка, йорт төзи, урындык ясый, машина ремонтировать итә. Телефонга төшерә дә, потом берәр биткә, Инстаграмга манда
интернеткамы, телеграмгамы, фәләнгәме, төгәнгәме куя да минем эшләрем дип кешегә күрсәтә. Икенчесе эшкә керергә уйлый, эшкә керер алдыннан собеседование уза. Һәм сөйләгәндә, мин шундый специалист, мин моны беләм, мин тегене беләм, мин шунда эшләдем, мин монда эшләдем, мин яхшы кеше дип үзе турында сөйләсә, менә бу төр рияны галимнәребез мубах, ярый дип әйтәләр. Вәләкин бу эшләрдә кешегә ялганларга ярамый. Әгәр дә ялган белән үзен башкаларга дөньяви эштә таныта икән, бу да харамга әйләнә. Һәм шуңа күрә примеры работ, которые выставляют в интернет, если это не ваша работа, запрещено говорить примеры моих работ, вот мое резюме. Собеседование килгәндә, әгәр дә син мин гарәп телен беләм, инглиз телен беләм, төрек телен беләм дип алдалап әйтәсең икән, ул вакытта бу эштә сиңа әйтергә ярамый. Чөнки бу харамга әйләнә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге вәгазьдә нәкъ менә изгелек кылганда барлыкка кирә торган рия турында сөйләп узасым килә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә рияны кеше ширк дип атады. Малый ширк дип атады. Һәм безгә аннан сакланырга кушты. Аллаһ илчесе әйтә: "Инна ахвафа ма ахафу алейкум аш-ширкул азгар". Калу ва ма-аш-ширкул азгар? Кал: ар-рия. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Сезнең өчен иң курыкканым" дип әйтә. Ул кеше ширк дип әйтә. Сахабалар әйттеләр: "Эй Аллаһ илчесе, ширкне беләбез, ширк мәгъруф, Аллаһ Тәгаләдән башка икенче бер затка табыну. Кеше ширк нәрсә ул?" дигәч, Пәйгамбәрбез әйтә: "Кеше ширк ул ди рия кылу. Ул ди кешегә масаеп, үзеңнең изгелекләреңне күрсәтү" дип әйтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә ушбу кешеләрне җәмәгать бик зур түбәнчелеккә һәм бик зур начар хәлгә этәрер. Һәм хадистә әйтелә, кыямәт көнендә рия кылган кешеләргә Аллаһы Тәгалә әйтер ди: "Барыгыз ди, дөньяда изгелекләрне кем өчен эшләгән булсагыз, менә шулар янына барыгыз" дип әйтә. Алар сезгә әҗр савапларын бирерләр микән, юк микән? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә кем башка дуслары алдында үзен яхшы күрсәтер өчен изгелек кылган булса, кем берәр хатын кызга яки берәр ир кешегә ошар өчен нинди дә булса хәерле гамәл кылды икән, кем акчаны күбрәк эшләр өчен, үзен таныту өчен нинди дә булса бер изгелек кылган булса, Аллаһ Тәгалә әйтер кыямәттә: "Бар дусларың, бар теге хатын янына, бар әнә акчаларың янына. Әҗр савапларыңны бирерләр микән алар сиңа, юк микән?" Һәм әлбәттә юк. Бер нәрсә дә булмас ул кешенең, һәм Аллаһ сакласын, гомере буена кылган гамәлләре рия сәбәпле тузан бөртеге генә дә вактан юкка чыгып бетергә, югалырга мөмкин. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Әйтимме сезгә ди, мин ди, сезнең өчен ди, Дәҗҗәл фитнәсеннән дә курыккан әйберем" дип әйтә. Нәрсә ул ди? Һәм сахабалар әйттеләр: "Эй Аллаһ илчесе, әйт, нәрсә ул? Дәҗҗәл фитнәсеннән дә күбрәк курыккан әйберең безнең өчен" дигәч, Пәйгамбәрбез әйтә: "Ул ди серле ширк" дип әйтә. Скрытый ширк. Кеше күзеннән күренми торган, эштә булган ширк дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә: "Ул ди качан берәр кеше намазга да тора да" дип әйтә, һәм кешенең бу намаз укыганын күреп, сизеп, намазын озынайта дип әйтә. Намазын матурлата ди. Намазын яхшырта дип әйтә. Менә шул була ширк дип әйтә. Һәм изгелек кылганда намазга керешә, аның бөтен уе, фикере Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Әмма ләкин күреп тор, бер үзе басып тора. Кырыенда кешеләр, ниләр, һәм бу машалла тырышып укый башлый, йөзенә, кыяфәтенә чыга моның теге тырышканлыгы, әйме узак итеп басып тора мәсәлән. Әгәр дә шул вакытта йөрәгендә бу кешеләргә үзен күрсәтү булган булса, бу җәмәгать шул хадискә керә, һәм аның турында әйтеләчәк. Һәм кыямәт көнендә Аллаһы Тәгалә иман ияләрен, мөэминнәрне, мөселманнарның күбесенә кылган гөнаһларын гафу кылачак. Кылган
зур гөнаһлары, кылган кеше гөнаһлары, бу Аллаһ Раббыбызның рәхмәте. Ни сәбәпле? Чөнки Аллаһы Тәгалә ул иман ияләренең йөрәкләренә карар, калепләренә. Һәм калепләрендә әгәр дә ихласлык булган булса, шул ихласлык сәбәпле күп кенә гөнаһларын, һәм бәлки бөтен гөнаһларында сөртеп, юкка чыгарып, аларны җәннәт әһелләреннән кылыр. Һәм бу күренешне күреп, мөшрикләр, мунафиклар, Аллаһ Тәгаләгә иманнарын җыйганнар, һәм башкалар, бөтенесе, алар күреп, моңа ымсынырлар. Күрерләр һәм әйтерләр, алар әйтерләр ди, Ан'ам сүрәсе 23-нче аятында, "Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, wallahi rabbina ma kunna mushrikin." Алар әйтерләр ди, без ди, ey Раббыбыз, синең белән ант кылабыз. Без ди Аллаһка ширк кылмадык ди. Без ширк кылмадык, без мөшрикләр булмадык дип, алар әйтерләр ди. Әмма ләкин бу аларның фитнәсе булачак дип әйтә. Ягъни алар уйларлар ди, то что без бит гамәлдә шайтанга мында башка бер сынгамы намаз кылмадык, гыйбадат кылмадык. Алар уйлыйлар, как будто ширк кылу ул тыштан гына, гамәлләр кылу. Ләкин йөрәкләре турында онытырлар дигелә тәфсирдә. Һәм алар әйтерләр, ey Аллаһ Раббыбыз, без бит мөшрикләр булмадык ди. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә аларга йөрәкләрендәге булганнарын фаш итер, күрсәтер, һәм шуннан чыгып галимнәребез әйтә, менә шул йөрәктә нәрсә булганлыгы кешене коткара яки кешене газапка дучар кыла. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, тагын бер хадис. Сез ул хадис турында күп еш ишеткәнсездер бәлки. Ләкин тагын да әйтеп узасым килә, менә шушы рияга кагылышлы хадис Аллаһ илчесе әйтә, кыямәттә ди, иң беренче иттереп җәһәннәмгә кемне ыргытырлар ди? Үтерүченеме, урлаучынымы, яки башка бер фитнә чыгаручынымы? Кемне иң беренче иттереп җәһәннәмгә ыргытырлар дигәч, Пәйгамбәребез әйтә, раҗулун устушид. Ул ди сугыш кырында вафат булды, шаһид булды ди. Һәм аны китерерләр, чакырырлар дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә аның нигъмәтләре турында әйтер ди, исенә төшерер ди. Һәм ул кабул итер. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтер аңа, син ди шушы нигъмәтләремә шөкер итер өчен нәрсә эшләдең дигәч, бу кеше әйтер ди, ey Аллаһ Раббым, мин ди синең ризалыгың өчен сугыштым дип әйтә. Кан койдым һәм сугыш кырында вафат булдым ди. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтер, кәзибтә, ялганладың, син ди нәрсә өчен генә сугыштың ди? Син батыр исемен алыр өчен генә сугыштың дип әйтә. Һәм шулай әйттеләр дә. Һәм шуннан соң йөзеннән җиргә сыдырып алырлар аны ди һәм җәһәннәмгә ташларлар ди. Икенче кеше ул ди гыйлем өйрәнеп, кешеләргә өйрәткән һәм Коръәнне укыган кеше ди, галим кеше ди. Һәм аны китерерләр ди. Аллаһ Тәгалә аңа үзенең нигъмәтләрен исенә төшерер ди. Һәм аннан соң сорар, син нәрсә эшләдең бу нигъмәтләремә шөкер итәр өчен? Һәм теге кеше әйтер, ey Аллаһ Раббым, мин Коръәнне укыдым. Мин шушы гамәлләремне, шушы гыйлемнәремә нигезләнеп кылдым һәм кешеләргә өйрәттем дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтер, кәзибтә, ялганладың. Син ди Коръәнне Кари исемен, Хафиз, Коръән ятлаучы, Коръән белүче исемен алыр өчен укыдың ди. Һәм шулай әйттеләр дә. Һәм шуннан соң бу кешене сыдырып, бите белән җирдән өстерәп, җәһәннәмгә ташларлар дип әйтә. Өченчесе, ул ди Аллаһ Тәгалә аңа шундый күп байлыклар биргән, зур нигъмәтләрен биргән кешене китерерләр ди. Һәм шул кешегә Аллаһ Тәгалә үзенең нигъмәтләрен танытыр, әйтер ди, исенә төшерер, һәм тегесе искә төшерер. Шуннан соң Аллаһ Раббыбыз сорар, син шушы нигъмәтләремә шөкер итәр өчен нәрсә эшләдең дигәч, бу кеше әйтер ди, ey Аллаһ Раббым, мин синең юлыңда, синең ризалыгыңны өмет итеп, бу байлыгымны сарыф иттем дип әйтә. Я тратил на твоем пути все свое богатство и имущество. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтер, кәзибтә, ялганладың. Син ди бу эшләрне юмарт дип әйтсеннәр өчен кылдың ди. Ягъни сине мактасыннар, бөекләсеннәр, юмарт булган икән, шундый кеше икән дип әйтерләр өчен кылдың ди.
Һәм шулай әйттеләр дә кешеләр ди. Һәм шуннан соң бу кешене тартып алып, бите белән җирдән өстерәп җәһәннәмгә ташларлар дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, карагыз, иң беренче итеп җәһәннәмгә. Сәбәбе нәрсәдә? Бу эш кешедә. Аларны нәрсә берләштерә? Аларның йөрәкләрендә Аллаһ ризалыгы түгел, башка төрле бер максатлар. Чөнки бу эш әйбердә алар зур изгелек, зур гыйбадәтләр, ләкин ул гыйбадәтләр Аллаһка юнәлмәгән булган, Аллаһ ризалыгы өчен булмаган. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем ди үзен танытырга теләсә, Аллаһ аны фаш итәр. Һәм кем рия кылса, Аллаһы Тәгалә ул кешене хур кылыр дип әйтә. Хурга калдырыр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу рия ул былай гына узмый. Это не проходит бесследно. Оно оставляет осадок. Кем кылган булса, нинди дә булса, мактаныр өчен, масайыр өчен бер изге гамәл, ул хурга калачак. Аллаһ илчесе безгә әйтә, хурга калачак, Аллаһ Тәгаләне фаш итәр дип әйтә. Һәм шулай ук галимнәребез әйтә, һәм бу хадистә ди, тагын бер икенче бер мәгънә бар ди. Кем ди кешене танытырга теләсә ди. Кем ди кешене карап йөреп, аның гаурәтләрен, аның гайбәтен, аның хәлен бөтен дөньяга сасытып йөрсә дип әйтә. Ул да фаш булачак ди. Аны да нәкъ шулай сасытачаклар дип әйтә, дип галимнәр әйтәләр ушбу хадистән. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз безне рияның куркынычларыннан сакласын һәм кешенең гаепләрен эзләп йөрүдән безне ярак кылса иде. Ни өчен шушы рия зур гөнаһлардан булды? Ни өчен рия изгелекнең әҗр савапларын юкка чыгарды? Сәбәбе нәрсәдә? Галимнәребез әйттеләр, чөнки рия ди ул мунафиклыкның бер төре дип әйтә. Мунафиклыкның бер күренеше дип әйтә. Ни өчен? Чөнки мунафик кем ул мунафик? Ул тыштан исламны күрсәтә, эчендә аның күферлек. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, рия кылучы ул тыштан гамәл күрсәтә, әмма ләкин йөрәгендә ул гамәлгә капма каршылык. Ул тыштан Аллаһ ризалыгы өчен садака бирәм, намаз укыйм, ураза тотам, хаҗ кылам, гомра кылам, һәм башка төрле изгелекләр, әмма ләкин эчендә түгел. Хаҗга барып кайтыйм әле, там покуражу, здесь похожу, тут потусуюсь, там с этими поговорю, монда дитермен, тегендә ифтар кылырмын дигән ниятләрне әгәр дә тота икән җәмәгать, бу инде рияның бер күренеше булып тора. Һәм шулай итеп мөхтәрәм җәмәгать, менә изгелек кылганда ни өчен рия аны юкка чыгара, аны битерә? Чөнки изгелек кылучы ул нәрсәне өмет итә? Аллаһ Тәгаләнең әҗр савапларын, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен. Рия кылучы ул нәрсә дип уйлый? Как будто. Юк, Аллаһның әҗерләре миңа пока кирәк түгел. Или алар әле ерак, кашан булырлар әле, миңа хәзер кирәк. Вот сейчас вот нужна выгода, вот сейчас вот нужно получить дип ул уйлый. Һәм шуңа күрә ул изгелек кылганда ниятенә башка төрле дөньяви корыстный максатлар кыстыра башлый. Әмма ләкин бу җәмәгать Аллаһы Тәгаләнең бай, Аллаһы Тәгаләнең бөтен дөнья Аллаһ Тәгалә милкендә булганлыкны оныта ул кеше, рия кылучы. Ул аны исенә төшерми. Аллаһ илчесе әйтә, Аллаһ Раббыбыз әйтте ди: "И минем кулларым, әгәр дә сезнең иң беренче кешеләрегез һәм беренче кешеләрдән алып иң соңгыларына кадәр кешелек дөньясы да, җиннәр дөньясы да бөтенесе иң тәкъвалы бәндәнең калбы кебек тәкъвалы булсалар ди, алар ди минем байлыгымнан бер нәрсә дә киметми дип әйтә. Һәм минем байлыгыма, минем нигъмәтләремә ул бер дә арттырмый дип әйтә. Это не дает ничего в моем имуществе дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ихласлык ул үзебезгә кирәк. Йөрәкләребезнең чисталыгы, паклыгы, аның әҗр саваплары үзебезгә кире әйләнеп кайта. Һәм ахыр сүземдә әйтәсем килә, Али ибн Абу Талиб, Аллаһ аннан риза булсын, әйтте: рия кылучының дип әйтә 4 галәмәте бар ди.
у совершающего рия, занимающегося показухой, есть 4 признака дип әйтә. Һәм бу признакларны җәмәгать кешедән эзләргә түгел, үзебездән эзләргә кирәк. Әйтеп куям, үзебезгә карарга кирәк, үзебездән эзләргә кирәк. Һәм Гали ибн Абу Талиб әйтә, беренчесе ди, үзе генә калганда ялкаулана. Изгелек кылганда, гыйбадат кылганда, намазы булсынмы, яки башка төр изгелекләр булсынмы, үзе генә була икән, кеше янында кеше юк икән, ул ялкау. Намазын көчкә укый, анда узак вакытын үткәрә, вакыты чыгып китергә мөмкин, фарзын гына кыла, тиз-тиз генә укый, уйламый. Менә шул була беренче галәмәт. Икенчесе, кешеләр янында булса дип әйтә. Ул бик каты бодрый була дип әйтә. Көчле була. Давай җәмәгать укыйбызмы? Әйдә тагын, әйдә фәлән, әйдә төгән. Ул кешеләр янында актив ди. Өченчесе, аны мактасалар дип әйтә, ул изгелеген арттыра дип әйтә. Һәм дүртенчесе, әгәр дә аны хурласалар, әгәр дә аны тиргәсәләр, орышсалар, ул ди изгелеген киметә дип әйтә, әзәйтә ди. Менә бу җәмәгать рия кылучының 4 галәмәте булды. Һәм иң соңгы сүземдә инде хәзер. Нәтиҗә, ничек безгә риядан котылырга? Ничек безгә риядан сакланырга? Иң беренчесе әлбәттә дуга кылу. Аллаһы Тәгаләгә, Аллаһ Раббыбызга ялварып дуга кылу һәм әйтү, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтте, ширек дип әйтә, ул ди, хәтта кырмысканың аяк атлаган тавышларыннан да нечкәрәк дип әйтә. Ләкин мин сезгә бер әйберне өйрәтәм, әгәр дә аны кылсагыз ди, Аллаһ сездән кеше ширекне алыр дип әйтә. Кеше ширеген дә алыр, һәм зурысын да алыр ди. Ул дуга ди, Аллаһумма инни аъуҙу бика ан ушрика бика ва ана а'лам ва астагфирука лима ла а'лам. Эй Раббым, эй Аллаһ, мин синең ярдәмеңә мохтаҗмын, белә торып, сиңа ширек кылудан, һәм синнән гафу сорыймын, белмичә кылган ширек гамәлләреннән дигән дуга. Һәм менә бу дуганы җәмәгать еш кабатларга тиешбез. Икенчесе, ничек котылырга? Менә рия кылучы, ул бит тегенчектә әйтим инде, преследует корыстные цели. Әгәр дә без моны кешеләргә төшерсәк, кешеләр арасында булсак, менә карагыз, берәр кешенең бар дусты, Әхмәтнең бар дусты Ибраһим. Һәм Ибраһим моның белән нәрсә өчен дус булып йөри? Потому что моның дядясы чиновник. Потому что моның дядясы директор, потому что моның акчасы бар, потому что моның фәләне бар, һәм ул шуның өчен аның белән дус мөгамәлә, елмая, кочаклаша. Һәм әгәр дә шушы Әхмәт Ибраһимның ниятен белгән булса, ул белән ничек сөйләшер иде? Как бы он с ним разговаривал, если бы он знал его намерения, в которых есть самая наглая корысть? Как бы он с ним разговаривал? Он послал бы, наверное, подальше, да? И больше никогда бы с ним не разговаривал. Бу кешеләр арасында җәмәгать. Аллаһы Тәгаләгә гыйбадат кылганда без җәмәгать андый ниятләрне һич тә кыстырырга тиеш түгелбез. И шулай да Аллаһы Тәгалә безгә үзенең рәхмәтен, мәгъфиратын бирә. Тәүбә кылмаслар микән? Кире кайтмаслар микән дип, Аллаһ Раббыбыз безне көтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә без гыйбадат кылганда шушы рияның нинди әшәке, сасы, гамәл булганлыгын уйлап, без җәмәгать гыйбадатта, гамәлләребездә аннан сакланырга, куркырга тиешбез. Өченчесе, ул да булса җәмәгать риядан куркып, гыйбадатны калдырырга ярамый. Һич тә. Чөнки шайтан, иблис кешегә килгәндә, аның иң беренче максаты бу кешене юлдан яздыру. Аллаһы Тәгаләгә түгел, икенче бер путкамы, нәрсәгәме табын дип әйтә. Булдыра алмый икән, ул аңа мишәт итә башлый, ниятләренә, уйларына китерә, рия кыл, бу бит син масаясың, бу бит мактанасың, бу бит фәлән, бу төгән дип кешегә уйлар китерә, һәм шуның белән бу адәм баласын гыйбадат кылудан туктатмакчы була җәмәгать. Менә бу шайтанның бер коралы. Һәм шуңа күрә шайтанга буйсынырга тиеш түгелбез. Әйе, рияга каршы көрәшергә тиешбез. Әйе, рияны башыбыздан алырга тиешбез. Һәм шуның белән бер рәттән риядан куркып, гамәлдән туктау ярамый. Намаз укый башладың икән, ихласлыкта тырыш, ләкин намазыңны бозма, битермә. Кешеләр карый, кешеләр мактый, кешеләр әйтерләр, әйтсеннәр, аларның эшләре. Иң мөһиме синең йөрәгеңдә нәрсә?
һәм йөрәгеңдә ихласлык булса, ул вакытта гыйбадәтеңне дәвам ит, калдырма, изгелегеңне кыл. Һәм дүртенчесе инде әлбәттә ялгыз вакытта калганда Аллаһ ризалыгы өчен гыйбадәтләреңне арттыру. Үзең генә булганда, специаль көч куеп, тырышлык куеп, үзең генә булганда намазың булсынмы, уразаң булсынмы, яки башка төрле изге гамәлләр булсынмы җәмәгать, менә шул вакытта күбрәк кылынырга, көч куярга тиешсең. Аллаһ Раббыбыз барыбызны да шушы афәттән сакласа иде, рия гамәлләреннән, сум'a ширләреннән безне ерак кылса иде, һәм гамәлләребезне дә ихласлы рәвештә кылырга һәммәбезгә дә насип кылса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.